Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесе җиңүчеләренең исемнәре аталды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесенең гала концерты узды. Концертта җиңүчеләрнең исемнәре игълан ителде һәм нәфис сүз осталарына бүләкләр тапшырылды. Әлеге шарага без әлбәттә төрле юнәлешләр бирдек. Әйтик, балалар арасында 0 яшьтән 10 яшькә кадәр, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм 17 яшьтән шиксез дип атадык инде без аны. Быел шиксезләр арасында 102 яшьлек безнең өлкән абый катнашты. Ул катнашты гаилә тармагында. Гаилә шигъри гаилә дигән безнең тармак бар иде. Ул шунда катнашты. Һәм әйтергә кирәк, иң яшь безнең катнашучыбыз, ул да булса яшьтә 3 айлык бала. Быел катнашчыларга яңа таләпләр куелды. Мәсәлән, Муса Җәлилнең вахшат шигырен 5-6 яшьлек бала ничек сөйләсен инде. Ул аны аңламый да, әлбәттә, сәнгатьле итеп җиренә җиткерә дә алмый. Менә шушындый кимчелекләрне әйтеп җибәргән идек. Быел шуларның күбесен истә тотканнар һәм инде репертуар сайлауда яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып эш иткәннәр. Быелгы бәйгедә бер яңа номинация булды. Ул да булса, кешеләр үзләре язган әсәрләрне әзерләп килгәннәр иде. Профессиональ шагыйрьләр дә катнаштылар. Алар әлбәттә инде бик югары нәтиҗәләр күрсәттеләр. Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесе 2нче тапкыр үткәрелә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештыра. Бу безнең иң уңышлы, иң отышлы проектларның берсе. Дөрес, безнең проектларыбыз бик күп. Андай конкурслар, бәйге, грантлар да, мәгълүмат чаралары белән дә безнең уртак проектларыбыз бик күп. Ләкин милләттәшләребезне менә шушы вакыйгага күпләп тартып кертә торган һәм икенче яктан караганда телебезнең әдәби матурлыгын, чынбарлыгы белән халыкка җиткерә ала торган менә бу иң зур бәйге. Балаларның чыгышларын карар өчен кешеләр хәтта Мәскәүдән килгән. Диләфрүзгә Түркия куйдык. Әле хәзер анда килдек инде Диләфрүзгә Түркияне куйгач махсус татар сүзенә. Ни өчен махсус әйтәм? Потому что чөнки бездә Мәскәүдә сездән күреп ирәнделәр ак бүре дигән. Ак бүре шушы кичкенә балалар өчен. Аларга дәресләр өйрәтәбез. Аларның Дом Асадуллада булулары безгә бик сөенечле, бик куанычлы хәл. Барлык номинацияләрдә дә катнашчыларның яше шикләнмәгән. Жюри актерлык осталыгына, дикциягә, костюмга, реквизитка, музыкаль бизәлешкә бәя бирде. Ә әтиәниләр балаларның җиңүләре өчен бар көчләрен бирде. Беренче чыгыш өчен әлбәттә борчылдык. Без узган ел аны абыйсы катнашып татар сүзендә җиңү яулады. Без рәхмәтлебез үзебезнең укытучыбызга, Валия Амировна, ул 7 баланы менә җиңү нәтиҗәсен алып килде. Без рәхмәтле, без Балтач районыннан катнашырга килдек бүген дә кызыбыз белән. Әлбәттә барсына да әзерләргә кирәк, сәхнә осталыгына да, тел ягыннан да барлай такканда камил булырга тиеш иде. Мине әзерләделәр әни һәм минем укытучылар. Мин бүген монда Зәки Нури, аның шигырен 22 июнь сөйлим. Монда катнашу бик кызык. Чөнки монда бик күп талантлы балалар һәм профессиональ артистлар. Бәйгегә сентябрь аеннан 15 декабрьгә кадәр барлыгы 3557 видеоязма кабул ителгән. Әлеге эшләр арасыннан 2нче турга 310 катнашчы сайлап алынган. Шуларның 40-ы җиңүче булган. Искәндәр Гыймалдинов, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары.